Ел сайын радость холыққа социаль хезмәт күрсәтү үзәгендә Әфганстанда хәрби хезмәтләрен үтәгән ветераннар белән очрашу уздыру күркәм гадәткә әйләнде. 15 февральдә Совет гаскәрләренең Әфган җиреннән чыгуына быел 35 ел тулды. Зәй районыннан Кайнар ноктада 211 якташыбыз хезмәт итә. Шуның 8-е туган ягына әйләнеп кайтмый. Скоро с победой вернутся наши бойцы с территории, со специальной военной операцией. И уже они будут воспитывать ваше поколение. Они будут примером героизма и мужества для вас. А с вашей же стороны мы ждем совсем немногого. Помощи, уважения и поддержки. Конечно же, поддержки. Потому что солдат воюет не для кого-то. Солдат воюет ради того, чтобы на его земле, в его доме был мир. Очрашу барышында балалар 10 ел дәвам иткән Әфган сугышы вакыйгалары турында белделәр. Әфганстан безнең хәтердә видеофильмы тәкъдим ителде. Хәтерне барлаучы очрашуда әфганчылар бергә хезмәт иткән иптәшләрен шул чордагы хатирәләрне яңарттылар. Служба прошла на гражданке, всегда встречались, всегда друг друга поддерживали. И вы тоже, вот мы почему приходим, с вами общаемся, то, что вот у нас когда-то была действительно дружба. Дружба между собой, у нас не было никогда вражды, никогда ничего не было. И вот мы как-то на протяжении вот уже более 40 лет мы все дружим, общаемся. Халак булган якташларын 1 минут тынлык белән искә алдылар. Адилә Бурханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре.